Анда теге туган телне белергә кирәк дигән сюжетта, видеода кызганычка каршы ул бетеп калган. Мен шул сөйли башлаган идем. Инде тамамлап та сөйләдем инде. Казак ханымы татарча яхшы бик сөйлидер. Каттаным әйтәм. Инде тыелган шулай татар икән шикелле. Бик саф телдә шулай. Татарлар арасында торгач инде. Инде шул алар казак халкы инде алар сәләтле халык. Алар менә Омскидан да килә, Алтынай Жунусы дигән. Ул шәһәр инде шул Омск шәһәре мәсәлән, Омбы диләр казаклар. Алар ул да шул мәсәлән татарча җырлады, беренче җырны башкарды. Җырчы инде аның аларның шундый ризыгы инде әйтәскә эше шундый уршачмышы ремесло. Менә бит безнең гади халык аларга бит аларны берәү дә мәҗбүри өйрәтми. Алар чөнки менә шул бергә ашка аш диләр, менә Татарстанда бездә садака диләр мәсәлән. Җыйналалар шунда казаклар, татарлар, казаклар сөйләшеп утыралар. Бер-берсен аңлашып. Әйтәм, балачакта җибәрәләр, әти мәрхүм менә садака ясыйс килә уйлый да, шунысын мин әйтә, күршеләрне әйләнеп чыкты. Мин аларны үтәм, керәм дә казак күршеләргә, шуларга казакча эндәшәм инде аларга. Аларның күңеле була. Һәр кайсы үзенең телендә сөйләшкәнне якын күрә. Аны хатта ни әйтәсем килә. Гагаузида булган чакта анда бер консул булды. ФРГның ул да 1000 евро бүләк итте авылга. Авылның көннә Кыпчак дигән авыл, гагаузлар яши шунда. Шунасын мен теге төркләр алар ни аларны ширкәвен, яңа ширкәвен торгызырга, төзергә ярдәм итә, мәрмәр бирәләр. Мәрмәр белән ярдәм итәләр. Шунда булганда ул чак килә шуннан. Мен ага теге без алман телен өйрәндек инде мәктәптә дә, университетта да. Шуңа күрә мин аның алман телендә әйтемнәрне сөйлим анарга. Шкырыпмын итеп инде. Ул көлә. Монда һәммәсе инглиз телен белә, алман телен белмиләр. Шуңа күрә алар аптырап карыйлар. Мин теге аларда бар. О mein Gott, 6 Kinder kein Brot. 7 балам, ey Ходай ди, 7 балам бар, ни ипи дә юк имеш ди. Шунасын инде Morgen, nicht nur heute, sagen alle faule Leute. Иртәгә, бүген генә түгел инде дип әйтәләр һәр ялкау адәмнәр дип. Ул инде без әйтәләр шаркылдап көлә, күбесе аптырып, бу нәрсә сөйли икән монарга ди шундый. Шунасын кызыксынып миннән сораштылар инде. Шуны әйтәс килә. Хатта теге Екатеринбургта ифтарда чакырдылар аны, минем дустым мөфти чакырды ифтарга. Шул Алманиянең консулында шул килде дә консул шунда утырды. Мин инде аны белән сөйләшә башлаган. Мин әйтәм, менә мин безнең mein Heimat in Покровка war mit dem deutschen Kolonisten Dorf Романовка, шулай әйтәм, безнең Покровкадан имеш янда имеш шунда булды алманнарның шуларның хуторы булды имеш, нәрсә булды. Романовка дип шулай сөйләдем инде. Шунасын ул әйтә, яхшы беләсең икән. Юк, мен әйтәм, практик булмагач, мен әйтәм, кызганычка каршы әрәм булды минем укыганнарым, чөнки мин журфакны тамамлаганда мен әйттем, мин 5-легә тапшырам, әгәр дә мине обмен, хәзер обмен дигән бик беләләр нәрсә икән. Ул вакытта обменны нәрсә икән белмидек. Шул мен әйтәм, шундый обмен кебек шундый нәрсәгә буламы миңа, ичмасам ГДРга барга. Юк, менә спутник аша гына була ди, бер-ике атнага ди, шулай 2 атнагамы. Булай булмый. Шунысы лайсам әйтәм, бик өйрәнмим иде дидем, 4-кә бирдем мин дәүләт имтиханны шунда мәсәлән. Шуны әйтәсем килә. Ул вакытта мөмкинлек ачмадылар инде. Мөмкинлек ачмадылар. Кипрда булганда, анда кафеме шул, ресторанмы, безнең отельдә Marine Princess дигән, юк, гафу итегез, Marine Princess Стамбулда бит ул теге. Бу булды инде Джелибрити, Шато Ламбоза, Джелибритиме.
Шунда Алманиядан килеп чыккан бул берсе буга сөйләшә башлаган, ул шатланып мине инде нитә әйтәләр, алар саран диләр, алман халкы. Юк, бик шундый кунакчыл, мине шатланып шулай кунак итә башлады. Син нәрсә, ниде сок ичәсеңме әллә? Ни коктейльме? Мен теге вакытында бит булды. Винни-Пух, я и то, и другой, ди. Шушы и то, и другой дип. Бу бик шатланды, аны телендә сөйләшкәнне. Менә мин Мәскәүдән сыйныфташым килде дә бер, Гончаров Сергей дигән. Ул әйтә, мин ди, хатта Германияга барганым, анда ди, Алманиясында. Алар телдә сөйләшкәнем, алар бик шатланды. Шул инде һәр кайсы ярата. Ник менә безнең Татарстан илендә яшәп, инде нинди сүз әйтмәсен ул телендә. Менә без сезне хөрмәт итәбез. Мин булай гаепләп әйтәсем килми. Бераз йомшак нидә шундый нәрсә дип әйтәләр инде. Йомшаграк рәвештә танкитләсем килә. Ник менә шунда торып, әгәр син аларга әйтәсең, бит кайсы вакытта дуслашалар да, кунак булалар, берәүдә, мәсәлән, татарда тотыналар үз телендә имеш әйтергә, менә рәхмәт, шулай сез халкыз. Өйрән берничә җөмлә, әйт аларның телендә. Ник менә без казак арасына барабыз, инде мин булам, кунак булам, анда алар кунак итәләр, казак халкы бик кунакчыл халык. Мин аларның телендә тырышам инде бернәрсә әйтеп салырга. Шунда рәхмәт дип жақсы осы казак сез етіңіз жақсы болды, менә тәтті болды, рәхмет. Құдай сізге мызайман болыңыз, Құдай бәрәкәт берсін сізге деп. Шулай бір нәрсе тырышасың да әйтергә, аларның күңеле була. Менә булай ничек инде ул син кунак бул да берәүләрдә бергә тур да шунда яннарында. Мен әйтәсем килми, наданлыктан түгел ул. Наданлык юк. Мен әйтәсем килә, надан халыклар юк ул. Надан халыклар бар, битараф халык. Өйрәнәсем килми бүтән. Әллә теге пропаганда шундый көчле, аларны өйрәтә. Менә сезнең милләтегез, безнең милләт мәшәлән, иң бөек шундый акыллы бүтән милләтләр инде алай түгел. Шундый нәрсәме әллә аларга аңлаттыралар, белмим нигә. Шуңа карамастан алар инде бик өйрәнәсе килми. Менә тарихта бурын заманда алар хатта ничек өйрәнгәннәр, сөйләшкәннәр дә, якын күргәннәр бүтән телләрне. Хатта мен әйтәсем килә бит, теге Саратау, ягъни Саратау шәһәрендә, анда музейда Чернышевскийның, Николай Гаврилович, аның музейда ята мәктәп, гимназия аттестаты, шунда татар грамматикасы буенча дип язган, 4 алган ул. Аларын чөнки алар дипломатка, алар кирәк хезмәт булса киләчәктә аларга. Шул алар менә мәсәлән өйрәнгәннәр инде татар телен, Урта Азияга барып, шунда үзбәкләрне, я Кавказ белән сугыш барган, анда кымыклар, элекке шул Кавказда күбесенчә, мәсәлән, азербайҗаннар, аларны революция кадәр татар дип атап йөргәннәр. Лермонтовта да бар татарлар дигән аларны. Шунасын имеш кымык халкы, мәсәлән, Балкар халкында, Карачай, мәсәлән, күп халыклар бар анда. Сөйләшәләр якын телдә. Шуңа күрә алар теге дипломатик хезмәт киләчәгендә булса, ул шул теге нине бетергән гимназия мәсәлән. Алар шул дипломатик хезмәттә дәвам итеп эшләп, шунда йөргәннәр инде. Шуны әйтәсем килә. Вот, шул кая бармасын да бала кычкыра башлый инде. Шуны әйтәсем килә. Ул бер халык янында торсаң, ул телне өйрәнергә кирәк, ул телдә сөйләшергә кирәк. Мин әйтәсем килә, безнең татар халкы кайда тормаса да, аны гел мактыйлар. Менә сез татарлар дилә, телне белә дип. Менә вакытында әле тамамлаганда тагы искә төшерим дә, аны Финляндиядә хатта теге безнең бер язучы кайтты да, шуннан бездә педагогия институтында чыгыш ясаганда сөйләде. Мен ди шунда ди фин татарларына кунакта булганым, аларны имеш ни берәүдә булмады, килеп чыкты. Сөйләде, миндә бер егет килде ди, шул ди. Татарча, саф татарча сөйләшә. Мен каян беләм дисәң, беләсең, ул ди, аларның кызы артыннан йөрим, өйләнәсем килә. Шуңа күрә алар әйттеләр, татар телен өйрәнсәң, кызыбызны бирәбез ди. Менә шулай татар таләп итәргә тиеш һәр чакта да. Үзегез телегезне кадерен белегез, Аллаһ Тәгалә сезгә зур бүләк биргән татар теле. Дөньяда дан алган ул татар теле. Шатланып, горурланып саклагыз туган телегезне, ана телегезне.